Тышта ямле май айы. Бор тирәк җанлана. Район хуҗалыкларының басуларында соңгы гектарларында чәчү эшләре бара. Фермалардагы маллар әкренләп җәйләүләргә күчеп бара. Мөгезле эре терлекнең лагерьларга үз вакытында күчеп, яшел чирамгә керүенең әһәмияте зур. Нәкъ менә җәйге чорда еллык сөтнең 50-60% җитештерелә. Моны яхшы аңлаган 22-нче партсъезд исемендәге кооператив уңганнары үз вакытында җәйләү чорына кереп, көннән-көн сөт җитештерүне арттыруга ирешә. Шушы көннәрдә ямле табигать кочагында, Мори менә үз авылы янында, Идел буенда урнашкан кооперативның 2нче җәйге лагерының эшләр барышы белән танышып кайттык. Безнең иҗади төркем килгәндә бердәм коллектив кичке савымга әзерләнә иде. Бор җирдә чисталык, тәртиплек күзгә ташланды. Маллар көне буе көтүлектә йөреп, яшел үлән ашап, утарларга кичке савымга кайтып, сау вакытын көтеп ял итеп ята иде. Бор сыерларның да тук икәне күренеп тора. Савымчылар йөгерә-йөгерә кичке савымга әзерләнә башлады. Сыерларның имчәкләрен юу өчен су әзерләде, улакларга бидрәләп он салды. Тату коллектив белән бар гомерен туган хуҗалыгын үстерүгә багышлаган. Бүген хуҗалыкта баш зоотехник, баш ветврач вазифаларын башкаручы Рәфит Ахунов җитәкчелек астында бара. Без бөтен ел бу летний лагерьда былтыр төзегәчтән үлчаклы эшләр күп булмады. Агарту эшләре барды, чистарттык. Бөтенне чистартып, 10 майда сыерлар белән летний лагерьга төштек. Әлеге көндә бөтенде 210 сыер малы бу лагерьда. Шуларның 41 тона, 138 сауыла. Бүгенге көндә 22 ситнер süt савабыз. Һәр сыерга килгәндә 16 литрга ташкил итә. Безнең даяркалар монда бердәм эшләп бетенде, бергә менә Оксана Тимербаева, Серафима Тимербаева, Миннебаева, Октябрина. Алар тырышып эшләйләр. Бик тату эшләйбез бергә. Сыерның сөте телендә икәнен яхшы аңлыйлар биредә. Көтүчеләр, алмашлар көнне-төнге ялгап эшләйләр. Быел бөтенне 4 көтүче белән төштек. Тимербаев, Самойла, Байдуганов, Аркадий, Фархатшин Фидель, Гайнуллин Алик. Алар бөтенде икесе бер көнне көтә, икесе бер көнне. Безнең бөтенде монда төнге көтүлектә. Төнне дә көтәбез сыерларны. Шуның аркасында менә сөт әйбәт кенә күтәрелеп килә. Яшь үләннәр чыккан менә күреп торасыз. Безнең шушы монокопровод динья булгачтан безнең операторларга да эш җайланды, сөт ташы суык бидрәләп. Дигәндә үзегез күрдегез, малашны биләргә сорады. Безнең моторисыбыз Фаузат Сабиров бик әйбәт эшләй. Даяркарны шофер булып йөртә дә, моторис өчен эшләй. Савым башланды. Савымчылар һәр сыерны үз урынына җайлап кертте. Һәр сыер малын иркәләп, сөйеп, имчәкләрен юып савырга кереште. Уңган тәҗрибәле савымчы Серафима Тимербаева 1996 елдан бирле хуҗалыкта тырыш, намуслы хезмәтен сала. Үз эшен яратып башкара. Иң яраткан сыерларын аеруча иркәләп сава икән. Тату эшләйбез инде. Даяркалар белән тырышып эшләйбез. Эш көне безнең 6-да иртән сабыз башлана 5-тән торып. Кич менә 5-тә килеп савырга башлайбыз 6-да. Шәдә. Яраткан сыерларыбыз бар. Зорька, банан дип. Пират дип. Исемләре кушабыз, үзебез кичкәрә. Иң яратканы бар. Тырышып кул белән дә салдырганы бар сыерлар. Коллективдагы иң яшь савымчы Оксана Тимербаева тормыш иптәше Самоля белән хуҗалыкны күтәрү өчен бар тырышлыгын салып эшли. Тормыш иптәшем белән бергә эшләйбез, бер колхозда эшләйбез, ул скотник булып эшләйм, мин даярка булып эшләйм. 3 бала үстерәбез. Без колхозны күтәрәбез. Коллектив белән әйбәт эшләйбез. Тырышып
Савымчыларның савылган сөтенең мойлылыгын, аксымын, учетын 30 елга якын хуҗалыкка тугры хезмәт иткән учетчы лаборант Эльвира Мусабированың ныклы контроле астында тикшерелеп барыла. Иртән киләбез, савым бетергәчтән жир карайбыз инде. Сөтләрне нейин чисталыгын тикшерәбез. Даяркаларның сөтен яза бүлеп карап күпме савалар. Конце месяца общий надойларын шутлап, акчалар зарплата чыгарам. Лагерьга чыкканда нигене иде? 18 ситнер савабыз иде. Әле бүгенге көне 22 ситнерга ниттек. Мендек 4 ситнерга артты сөт лагерьга чыккачтан. Әйе, көннән көн. 71, бүген 71 литр сөт арткан иде. Һәр бер сыерга 15 литрда 15 9 сөт артты. Әйе, партиязлар киләчәккә зур планнар, ышанычлар, якты өметләр белән яши. Киләчәк планда тагын да 24 центнерларга җиткезербез дип ышанам. Алла берсә, менә күзгә табатын күчергән тоналарыбыз булдылай башласа тагын да сөт атып китәчәк. Киләчәккә ышанычлар белән яшибез инде. Әйе, эш режимы дөрес оештырылгач, эшләүче кешеләргә хезмәт хакы вакытында түләнгәч, бар җирдә дә тәртип булгач, күрсәткечләр дә яхшы. Алдагы көннәрдә дә шулай булып калсын, уйлаган уй планнарыгыз тормышка ашсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.